Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli тамашачылар, siz Huzur TV телеканалын карыйсыз. Хәерле сәгатьтә тапшыруын башлыйбыз. Сезнең белән гадәттәгечә мин Резида Саляхова. Бүген студиябызда кунакта модельер, Татар костюмы студиясе җитәкчесе, телевизион тапшырулар алып баручысы Ләйсән Хаҗиева. Ассаламу алейкум, Ләйсән. Ва алейкум ассалам. Бик шатмын сине дип сөйләшәм инде тормышта. Сингә күчкәнбез икән, тамашачылар аптырамасын, бу апа хәтле Ләйсән апасына Ләйсән дип кенә эндәшә дип. Ләйсән миңа үзе апа дип эндәшмәскә кушты, шуңа күрә гаеп итмәгез мине. Ләйсән, менә шушындай сораудан башлыйм әле. 5 вакыт намаз уку, ул син җаваплы кеше буларак инде, син моны бик җаваплы адам дип саныйсың, шулай бит. Бер башлап ташлый торган эш түгел, шуңа күрә син бу эшкә җаваплы караганлыктан максатчан рәвештә якын киләсең, озакламый инде басачакмын дисең. Бу чыннан да шулаймы, менә шул турыда сөйләшик әле. Шулай, чөнки мин уйлыйм аның турында. Мин аны юк, бер кайчанда мин намаз укымыйм дип әйткәнем юк. Мин һәр вакыт үземне уйларымда тотам. Мин менә намаз турында уйладым дип, менә ураза турында уйладым дип, һәр вакыт ничектер ул минем йөри. Мин намазны укып карадым. Алай ярамый икән беләм. Укып караган ары ташларга, әмма дә ләкин мин намазны укыганда, мин аны җомга намазын гына укыдым. Башка төрле уйлар керә. Алай бит ярамый. Һәр вакыт менә намазны укый башлыйм. Аннары әллә нәрсәләр турында уйлый башлыйм, эшләр турында, яни инде башка проектлар турында. Мин аны аз гына куеп торам дидем. Чөнки галочка эшенә укыйсым килми. Менә бу Ләйсән молодец, намаз укый икән дип әйтерләр өчен аны эшлисем килми. Шулай, бу инде чын күңелдән булырга тиеш. Кайчан синең проектларың әзәердә башыңда кайчан урын бушар икән? Ул вакыт килеп җитер дисеңме? Килеп җитер дип уйлыйм. Минем беләсеңме ничек укытасым килә. Менә бар проектларны калдырып, менә берәр мәктәптә, я инде училище, институт ничек туры килә, берәр җирдә укытасым килә. Менә шундый үземә максат куйдым, шуның өчен мин йөгереп йөрмәмен дип уйлыйм. Бәлки аерым Ләйсән Хаҗиева мәктәбе ачылыр әле. Ансы да бәлки нишләп юк, аның турында да уйлыйм. Менә намаз ул дисциплина дисең син. Димәк, намаз ул үз-үзеңне, уйларыңны, тормышыңны бер тәртипкә сала торган әйбер, шулай бит? Чыннан да дисциплина. Чөнки башыңда ул физик дисциплина түгел, ул башта. Ләйсән, синең кайнатаң мулла икән, әтиәнең дә бик хөрмәткә лаек кешеләр. Аларның нинди сыйфатларын үзегездә булдырырга тырышасыз ирең белән? Менә кайната мулла дигәч, аның да сүзе бар иде. Менә миңа 50 тулгач, мин намазга басам диде ул. Басты. Соңыннан инде әнине намазга кертте һәм инде минем үземнең әнием дә шулай дигән. Мин пенсияга чыккач, әз генә Әдиләне минем беренче бала үстергәч, намазга басам диде. Басты. Димәк, мин дәген үз вакытымны көтәм, чөнки аларның максатлары бар иде. Менә мәсәлән, минем әти үзенә берәр максат куйса, аны инде туктатып булмый, танк шикелле. Мин күбрәк әтигә ошаганмындыр. Без икебез дәген безнең әти белән миңа бик шундый бәхет зур килгән безнең гаилә бар. Без икебез дәген псих әйбәт сүздән инде. Менә берәр нәрсә башка керсә, без аны эшләмичә туктамыйбыз. Ә безнең якын кешеләр безне әз генә туктаталар. Юк, алай кирәк түгел, тукта, уйлан дип. Менә алар минем өчен һәр вакыт менә Күктән җиргә төшереп торалар. Әйе. Безнең әти белән бергә. Алмаз абыйга димәк бик сабыр булырга кирәк инде. Туры килә. Туры килә. Мин хәзер генә аны уйлыйм. Ул нинди түземле кеше икәнен. Чөнки беләсеңме, мин ничек, мин менә үземне менә кабарткан шар. Мин үземне шар итеп хис итәм. Алмаз мине җиптән тотып тора. Мин куядыр ышып китмәс өчен. Ул мине һәр вакыт тотып тора, тукта Ләйсән, син безгә кирәк әле дип, һәр вакыт шулай итеп, менә минем өчен менә шундый гаилә. Терәк, һәр вакыт терәк. Менә әти-әниләрегезне дә һәр вакыт рәхмәт хисе белән искә аласың син, кичкенә вакыттан ук алар инде синең тегү, шигү эшләрең гел синең мавыгыңны һәр вакыт куәтләп торганнар. Димәк, баланың ниндидер сәләте булса, әти-әни һичшиксез ярдәм итәргә тиеш. Ярдәм итәргә тиеш. Әгәр дә баланың сәләте булмаса, берәр нинди юнәлеш бирергә тиешме әти-әни? Тиеш. Чөнки бала аннары ялкау булып үсә. Һәм инде аның бик күп
требование bu dünyaga була. Син миңа менә моны бирергә тиеш, син менә булай бирергә тиеш. Аңламый ул аны эшләп аласы икәнен. Шуның өчен инде мәсәлән әйтик, минем кызны алсак, ул 6 класстан бирле минем юрист буласы килә диде. Мин аны аңламадым. Мин аңа әйтәдем, Әдилә, мин аны аңламыйм, бездә андый кеше юк тагын, андый юристлар. Ничек эшләрсең, ничек менә куркыныштыр ул, барбер инде тик кеше гомере белән бәйги бит инде юристлар. Юк, минем буласы килә диде. Ярар. Без мин әйтеп кенә карадым, бәлки булмассың дип, юк, ул укып бетерде. Менә хәзер кызыл дипломга бетерде юридическийне инде. Малай миңа ошаган. Ул пешерергә өйрәнә. Ул ярата бик. Менә ул пешергәндә кухняны аны карарлык түгел. Бүтүнче пешератып бетерә, рәхәтләнеп пешерә. Чөнки хәзер бит тузны дагын булай итеп салмыйлар. Ничектер булай итеп салалар. Чөнки булай салгач бүтән нәрсә пешерак булып бетә. Шуның тәртипләре дә бармы дигән? Түгел булай салалар. Хәзер мода буенча барысын да эшлиләр. Без аны эшләнмибез. Кыз каян өйрәнә аны? Интернет аша өйрәнәме? Юк, үзе. Юк, менә мин белмидем, тузны булай түгел булай салырга кирәклеген. Нюанслардан интернет аша инде. Ә менә инде рецептларны үзе чыгара. Үзе уйлап чыгара. Үзе уйлап чыгара. Киләчәктә Шыңгызга җир китабы буенча пешерәселәр бар икән. Алла бирсә. Кызык. Шыңгызга ничә яшь хәзер? Июльдә 14 тулады бирсә. 14 яшь. Димәк, ул инде пешекче буласын белә. Белә. Кайда бара укырга? Нәрсә эшли, ул аны белә. Менә нәкъ 6 класс. Демәк, бала якынча шул 6-7 классларда үзе белә инде. Үз юлын сайларга тиеш. Демәк, сезнең балалар сездән көтеп утырмый, син миңа тиеш дип, алар үзләре белеп эшлиләр, тырышалар, максатларына ирешәләр. Алар киңәшәләр. Менә шулай эшләсәм, ничек булар? Сиңа ошыймы, сиңа рәхәтме, син бәхетлеме аны эшләгәч? Әйе, алайса эшлә. Ярый, субханалла. Сезнең гаиләдә гаҗәеп яткәрләр саклана икән, Ләйсән. Ул әниеңнең әбисе Биби Гафифә апа теккән күлмәк. Менә шушы яткәр турында сөйләгез. Сез аны шулай кадерләп саклыйсыз инде. Кадерләп саклыйм. Минем 2 күлмәк бар. Минем әбинең әбисе булып чыга. Әйе. 2 күлмәге бар, беләсезме? Мин аларны караганда, ул дагы бер кайда укымаган, аны бер кеше дә өйрәтмәгән, ул үзе өйрәнгән. Тегәргә, ул авылда иң беренче һәм данлыклы тегүче иде. Бүтән авылга тегәдер ул. Һәм минем өчен ул ничектер кызык булып чыга, чөнки ул менә Сәдәпнең тишекләрен без аны бит үзенчә ул юллы булырга тиеш. Авыл Сәдәп буенча түгәрәк итеп аны кискән. Һәм инде шуны эшкәртеп чыккан. Ниндер менә шундый нюансларны барысын да белеп бетермәгән, әмма дә ләкин ул эшләгән аны. Ул теккән. Һәм инде минем әни текте. Минем әни текте, мин кичкенә вакытны хәтта пәлтәләр дә алмыйдыр, юк бугай миңа әни тегәдер. Күлмәкләр инде ансы, мин әнигә карый, мин тегә башладым. Әни миңа беләсеңме ничек әйтә? Мин сине тегәргә өйрәтмәдем, сиңа детсадта менә сиңа инә бирделәр, шуннан син киттең дип әйт. Дигән өйрәтмәгәч кем өйрәтсен инде? Аннан соң син ниндидер курслар тәмамладың, нәрсәләр бетердең? Һөнәрең буенча. Мин бик күп нәрсә бетердем. Минем беренче образование ул Казанский техникум легкой промышленности дип атала, модельер-конструктор. Мехлар буенча, шубалар буенча. Соңыннан инде менә бөтенесен дә белеп бетерер өчен, теге сәбәпләрне дөрес эшкәртер өчен мин инде бик күп нәрсә бетердем. Немецкую академию моды, Московскую школу моды, конструкция буенча мин эшләдем. Мин кайсы вакытны син үзең дә беләсеңдер инде, үлчәү алмыйча мин күлмәк тегә алам. Әйе. Эскизларсыз гына тегәсең дип әйтәсең. Эскизларсыз сиңа да теккән бар күлмәк. Шексез минем коллекциядә синең күлмәкләр шактый, Аллага шөкер. Менә шулай эскизларсыз гына тегү бу бит инде сәер дә тоела кайбер кешегә. Еш очрыйсыңмы шундый канагатьсезлек белдерүчеләр белән, каршы килүчеләр белән эскизсыз теккәнгә? Юк, алар сорасалар, без эскиз ясыйбыз. Әмма дә ләкин мин әйтәм, менә эскиз 11,
biz эшли башлагач, ул бөтенләй башка әйбер чыга ди. Шуннан тагын мин үземне дөрес икәнемне белдерер өчен мин эскиз ясыйм, аннары без эшли башлыйбыз. Һәм минемчә булып чыга. Зәвыклы булу нәрсәне аңлата? Гармония. Милли дигәч, Шигү. белемле булып та нәрсәгә ирешмәскә мөмкин? Куйган максатыңа барып җитмәскә. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студиябызда кунакта модельер Ләйсән Хаҗиева. Ләйсән, син модельерлар арасында иң беренчеләрдән булып мөселман коллекциясе булдырган кеше, шулай бит. Менә шул вакыттагы караш белән бүгенге мөселман коллекцияларына караш үзгәрдеме? Үзгәрде. Мин эшли башлаганда гына, син әйтмешли, мин беренче идем. Мин анда ниндер төрле төсләр кертәдер, ничектер аны кеше кабул итмидер. Чөнки алар кыйбатрак иде. Үзең теккәч барбыр, кыйбатрак булышы булгач, ул вакытны киемнәрне Турциядән түгел, Эмираттан алып кайталар иде. Алар барысыдан кап-кара иде. Мин үзем карада утырам хәзер. Кара төс ул минем өчен бөтенләй бай төс. Беренчедән, икенчедән мин бит игътибар иткәнең барсың, бардыр синең бер коллекциядә минем кара төс юк. Мин аны үзем генә киям, кешеләргә тәкъдим итмим. Һәм инде менә ничектер әкрен мин үзгәртә башладым. Дөньяга менә бу карашны, модага карашны, шул коллекциялар белән кешегә ашый башлады. Алар ола башладылар. Һәм инде менә шуларны карый, мин үрнәк булганмындыр. Безнең башка дизайнерлар дөньяга килде. Алар инде менә хәзерге вакытта бик матур минемчә тегәләр, чөнки алар барысы да татарлар бит бер кашан да кара төс кимәделәр. Тагын бер әйтәм, мин үзем карада утырам. Бер кара төс кимәделәр. Ашык төсләр булдылар, йөзне япмадылар. Шуның өчен хәзерге дизайнерлар минемчә бик әйбәтләп менә шушы юлны алдылар. Бик матур итеп тегәләр. Менә шулай шәригать таләпләренә туры килердәй киемне тегү кыенмы? Аның үз кыенлыклары бардыр бит инде. Үз кыенлыклары бар. Менә тагын бер әйтәм, менә 10 ел элек ярамыйдыр, әзрәк силуэтны күрсәтергә ярамыйдыр. Ничектер кулларны менә бөтенләй ябарга кирәк иде. Муенны ябып бетерергә кирәк иде. Хәзер инде 21 гасыр икән аңладык. Һәм инде ничектер кичкенә генә нюанслар чыга башлады. Димәк, силуэтны күрсәтә башлады, гайма бит. Муенны да ябып бетермибез, кайдадыр ачабыз, кайдадыр ябабыз. Шундый адаптация булды. Ләкин моны гаеп итүчеләр юкмы соң? Муены ачык дип, кулы күренә. Һәр вакыт мактаучылар да бар, гаепчеләр дә бар. Инде аны бер кайда китеп булмый. Моны инде кабул итәргә генә кирәк. Кабул итәргә кирәк. Заманча кием белән милли киемне ничек итеп менә берләштереп була аны? Бүгенгесе көндә инде син нәкъ менә милли киемнәр буенча шулай мөселман киемнәре буенча гына түгел, милли киемнәр буенча да специалист бит. Ничек итеп берләштерәсең менә шушы заманчалык белән миллилекне? Ничек дип әйтим? Мин стилизация һәр вакыт ясыйм. Мин бер кашан да милли кием ясамадым. Текмәдем. Минем һәр вакыт стилизация булды. Ягъни ниндидер элемент кына дигән сүз. Менә мәсәлән, хәзерге минем киемгә карасаң, ниндидер ичи киеме, шивәк, ниндидер этник, мин менә этник бизәкле әйберләр яратам. Күрәбез без моны. Аны әз генә кертергә кирәк. Ә инде күбрәк тагын менә әйтик, колфак киеп хәзер куйсам, оляпыш киеп куйсам, асы мәзәк булып чыга инде. Һәр бер эштә мера булырга тиеш. Шама булырга тиеш. Аннан соң менә шигу дидең инде миллилекнең төп күрсәткече шулай. Рюшлар, рюшлар, бәбәй итәкләр, шигүләр, инде ансын карыйсың. Мәсәлән, миңа бәбәй итәк куеп булмый, чөнки минем яшем дә бар, һәм инде
шундый күңелле хатын. Күңелле кеше зур булырга тиеш, яхшы кеше зур булырга тиеш, шуннан чыгып әйтәсең инде син. Әйе. Шулай зур кеше, яхшы кеше зур булырга тиеш Ләйсән. Һәм димәк син һәрбер кешегә шәхси якын карыйсың инде, аның фигурасына карыйсың, шулай бит? Фигурасына карап, аның үзенчәлекләренә карап, сайлыйсың фасон. Әлбәттә, чөнки кайсы бар хатыннар була, менә мәсәлән, минем кебек хатыннар килә, алар әйтә, миңа менә мондый бәбәй итәк җибәрергә кирәк. Кайда монда бәбәй итәк җибәрәбез? Булмый бит алай. Син инде аңлатасың. Аңлатам. Алар килешәләрме соң? Килешәләр, мин аны куеп кара, мин аны сүз белән генә аңлатмыйм, без аны куеп карыйбыз. Менә булай ничек була, һәм менә булай ничек була. Һәрбер кешегә мин аңлатырга тырышам. Яхшы. Яңа киемнәр тегү өчен модельер, ягъни менә өстәмә белем алу мөһимме? Әллә ничек беләсең, шулай тегергә кирәкме? Әллә инде милли костюмның, анда мөселман костюмның тарихын да белергә кирәкме? Юк, тарихын белергә кирәк. Чөнки һәрбер шигүгә кайтсак, һәрбер чәчәкнең үз сүзе бар. Чәчәкләр аңлаталар. Мәсәлән, әйтик, роза чәчәге ул мәхәббәт, тюльпан чәчәге ул гомерлек. Менә һәрбер элементны, һәрбер мәгънәсе бар. Үз мәгънәсе бар. Һәм инде иң мөһиме, ансы бик зур хата ясыйлар. Мәсәлән, әйтик, чәчәкләр барсыдан өскә карарга тиеш. Ул озын гомер дип атала. Аңлата, аска караган чәчәкләрне без каберләрдә генә күрәбез. Аның да үзенең һәрбер әйбернең үзенең бер нюанслары бар, кичкенә генә. Аны белергә кирәк. Аңлашылды. Зәвыкны ничек үстереп була Ләйсән? Зәвыкны? Әллә ул тумыштан, әти-әнидән киләме? Менә минем практика буенча ул тумыштан. Әмма дә ләкин ничектер, кеше ишетсә, аны үстереп була. Кеше ишетмәсә, менә модельер буларак сөйләшәбез бит инде, киемнәр. Менә кеше килә, юк, миңа ул килешә. Менә теләсә нәрсә эшләт, менә миңа булай кирәк. Миңа килешә. Аның белән бишә булмый. Аңлар килешә. Дип уйлый ул. Дип уйлый ул. Димәк, специалистны, шушы эштәге специалистның фикерләренә, киңәшләренә колак сала белергә кирәк. Колак сала. Чөнки һәрбер дизайнер әле психолог булырга тиеш. Аңлатырга кирәк. Бу сиңа килешми. Әйе, килешә, ләкин аны без бер башка ничек төрле эшлибез дип, ничек алып китергә кирәк. Аңлашылды. Син инде дизайнер, модельер буларак башка кешеләрнең киеменә тыныч кына карый алмыйсың, шулай бит. Һәр вакыт үзеңнең хәләрең аша үткәрәсең шушы әйберне, хәтта кинолар караганда да син актерларның киеменә игътибар итәсең икән. Без инде актерлар буларак аның ничек карауына, ничек бәяләүенә, ничек көлүенә, ничек елавына, ничек сөйләшүенә игътибар итсәк, син инде актерларның костюмнарына игътибар итәсең икән. Бу кыенлык тудырмыймы кай вакытта? Юк. Миннән башта кыенлык тудырадыр, хәзер мин уйлыйм, ярар, бу кино бит инде. Мин эшләгәнем бар ул кинода. Мин ничек эшлиләр аны беләм. Шуның өчен миңа кызык, мин һәр вакыт өйрәнергә риза. Һәр вакыт. Мин шуның өчен карыйм. Мәсәлән, без менә бер проектта эшли башлыйбыз. Шул елларда төшергән киноларны карый башлыйм. Ничек анда киенгәннәр, нишләгәннәр. Шуның өчен һәр вакыт риза. Димәк, менә эшләгәнем бар дигәч, әйдә шул темага да калыйк. Син чыннан да Татарстанда төшерелгән күп кенә фильмнарның костюмеры дикме? Художник по костюмам. Әйе, костюмнар буенча рәссам. Шушы яңа проектлар. Син үзеңнең дә актриса булып та төшкәнең бар әле хәтта, шулай бит. Шушы яңа проектлар сиңа нәрсә бирә? Яңа проектлар нәрсә бирә? Аралашу. Чөнки һәр вакыт мин үзем тегәм. Әйе, минем тегүче кызлар бар, ләкин мин үзем тегәргә яратам. Һәр вакыт машина белән генә, тегү машинасы белән генә сөйләшеп булмый. Аралашырга кирәк. Чөнки тагын бер әйтәм, мин яратам кешеләр белән аралашырга. Мин аны әйтмәсәм дә, кешегә белдермәсәм дә, мин үземә нәрсәдер алам. Ниндер үрнәк, ниндер дәрес үзем өчен алам. Мин күбесе әйтмим, миндән сыбар. Менә шушы фильмнарда костюм буенча рәссам булып эшләү нәрсә бирде сиңа? Яңа танышулар бирде, һичшиксез. Без дә синең белән менә Акчәчәкләр фильмында таныштык. Шуннан бирле инде хезмәттәшлек итәбез. Тагын менә тәҗрибә бирә инде, шулай бит. Яңа тәҗрибә. Нәрсә бирә тагын? Кызык.
Яңа эш, чөнки минем мәсәлән кинода менә Акчәчәкләрдә беренче эшли башладык. Хәзер инде минем 6 кино, 6 фильм. Ниндиләр инде ул санап чыгыйк әле? Акчәчәкләр, Байгалда мин сатучы булып уйнадым. Ул турда хәзер сөйләшербез аерым. Мулла. Менә искедә төшереп алдым. Әпипә, Нигез йорт һәм тагын бер кино калды. Искә төшермим инде хәзер. Ярый, бәлки искә төшер тапшыру Мин барышында. ансында төп эшләмәдем, мин ансында булыштым, бәлки шуңар искә төшер. Остаз бикәдер ул. Әйе, нәгүзе. Ничек сиңа актриса булу? Миңа ошады. Минем анда кичкенә генә роль иде ул, эпизодический. Миңа режиссер килде дә, "Ләйсән, менә шундый тәкъдим бар, син татар телен беләсең, әйдә, камерадан курыкмыйсың, әйдә, эшләп карыйсың." Мин бер дә уйланмадым. Ярар дидем. Менә нинди киемдә бар идем, чөнки ул сатучы кибеттә иде, нинди киемдә бар иде, мәзенә грим салдылар да киттем. Миңа ошады. Шуны хәтле кеше янымда йөгереп йөри. Әйе, мине бизәндерәләр. Мине бизәндерәләр, мин йөгереп йөрмим, минем янда бик ошады. Актриса булу рәхәт инде димәк. Минем кичкенә вакытны, кичкенә булганда актриса буласым килгән иде. Чөнки ул вакытны Камал театры юк иде әле, без Тинчуринга йөрдек. Тинчурин театры минем өчен инде ул йорт шикелле. Мине йөртәдер, еш йөртәдер. Мин анда шулай ук сәхнә артында барысында беләдерим, бар актерларны беләдерим. Спектакль биткәч, өйгә кайтканда мин шундый илһамланып кайтадыр, мин актриса булам. Менә никеп җибәрмәде. Менә шуңар балаларга булышырга кирәкме дигәннән соң, миңа әни хәзер әйтә, менә җибәрәсе калган икән сине ди. Барбер сәхнәгә мендең бит дип әйтә. Менә бит. Димәк, әзрәк үкенечкә калган мизгел менә бу. Юк. Юкмы? Юк. Юк, мин барыбер үз юлымны таптым, барыбер сәхнәдә дә булдым, сәхнә артында да булдым. Барысында кинога да төштем әле. Кинога да төштем, әйе. Яхшы. Әйдә без сәхифәбезгә тукталыйк. Даими сәхифәбездә бүген гыйбадәт турында сөйләшербез. Гыйбадәт Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ачык яки яшерен эшләнгән яхшы гамәлләрнең һәм сүзләрнең гомуми атамасы. Гыйбадәт 3 төрле була. Беренчесе кеше үзе кыла торган гыйбадәт. Бу тән белән кылынган гыйбадәт була. Мисалга, намаз укуны яки ураза тотуны китереп була. Һәрбер мөселман бу гыйбадәтләрне үзе кылырга тиеш. Аларны бүтән кешегә тапшырып булмый. Икенчесе мал-мөлкәткә бәйле гыйбадәт. Моңа закат түләү һәм корбан чалу керә. Мал-мөлкәткә бәйле гыйбадәтне кеше башка берәүгә тапшыра ала. Бу рөхсәт ителә. Өченчесе кеше үзе кыла торган һәм мал-мөлкәткә бәйле гыйбадәт. Бу тән һәм мал белән кылынган гыйбадәт. Бу төр гыйбадәткә Мәккәгә барып хаҗ кылу керә. Өлкән яшьтәге авыру яки гарип кешеләр акчасы була торып та хаҗ кыла алмасалар, үзләре урынына хаҗ кылуны бүтән бер мөселман кешесенә тапшыра алалар. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген студиябездә кунакта Ләйсән Хаҗиева. Ләйсән, син модельер буларак инде үз киемнәреңә дә бик җаваплы карарга тиешсеңдер, шулай бит? Тоясыңмы син шушы җаваплылыкны? Тоям. Чөнки минем ничек дип әйтим, мин модельер, әмма дә ләкин минем күлмәкләр әз. Чөнки мин аларны аңлыйм, менә бу күлмәк миңа килешә, миңа тагын нәрсәгә кирәк. Мин беләсеңме ничек, мин халык арасына чыкмасам, гел бер киемдә генә йөрер идем. Шуны хәтлек менә була бит, яраткан киемнәр һәр кешедә була. Ә инде үзең тегеп, үзең үз силуэтыңа, үз формаңны китергәч, һәр вакыт шул күлмәкне киясе килә. Аннан соң миңа калса, син
Менә бездә андый осталык бик юк инде, аксессуарлар белән тулыландырасың үзеңнең образыңны. Ул да бик зур сәләт. Менә бездә юк ул сәләт, мәсәлән. Без шуңа күрә үзең әйтмешләр 60 күлмәк алабыз, тәк. Менә миңа мондый төслесе дә кирәк, мондый да. Ә син аксессуарларыңны алыштырып, инде образыңны үзгәртәсең. Шуннан да шулай менә мәсәлән бу минем яраткан күлмәгем, бу кара төстә. Ул узын, аның силуэты матур. Һәм инде менә әйтик, менә бүген мин шундый этник стильдәйме. Ә инде менә концертка я берәр театрга барганда, анда башка кием, башка аксессуарлар киясең дә, ул инде светский вечерний була. Образ үзгәрә дә куя. Шәп, менә моны мыекка чырлап куярга кирәк, рәхмәт. Син шәхсән кешеләрне кыяфәт буенча каршы аласыңмы, кабул итәсеңме, әллә инде аралашу рәвешендәме? Аралашарга кирәк. Аралашырга кирәк. Миңа бар бер кеше ничек киенгән, нәрсә кигән, бриллиант кигәнме ул, я берәр пиаламы. Инде менә кеше әйбәт булса, пиала кисә дә, инде аксессуарлардан әйтәм. Аны беренче итеп булмый. Ә инде бриллиант белән кигәч, менә сиңа нитеп кенә караса, мин аны белән эшли алмыйм. Ярар. Ә менә башкалардан үстен булу тәкәбберлекне аңлатамы? Димәк, менә син шундый үзен үстен куя торган кешеләр белән дә аралашканың бар. Бар андый. Кешеләр белән тагын бер әйтәм, мин әз генә тагын сөйләшәм дә, аннары эшли алмаса, мин үземә аны кабул итмәсәм, мин аның белән беләсең ничек була, менә була андый фраза бар, үзеңдә кирәк түгел, акчаң да кирәк түгел. Ничек итеп син баш тартасың әлеге кешедән, нәрсә дип аңлатасың син аңа? Вакытым юк дисеңме, заказларым күп дисеңме? Мин аңлатам ничектер, я тукыма таба алмыйбыз без. Мин эшләп карыйм. Ул булмаса бит ул булмый. Каршылыклар чыгып тора. Каршылыклар чыгып тора, я тукыма булмый, я аның вакыты булмый, я мин ничектер мин аңа әйтмим, юк, син миңа кирәк түгел дип. Без ничектер менә бер-беребезне югалтабыз. Шулай, насыйп була. Аңлашылды. Әтиегез турында сөйләшик. Аның һөнәре, әтиегез бит инде атаклы журналист, документалист Габделбар абый Ризванов. Сезнең кичкенә вакытта аның юлыннан китәсегез килмәдеме? Дөресрәге, әтиегезнең менә сине журналист итеп күрәсе килмәдеме? Журналист түгел, мин язучы буласым килгән иде. Әкиятләр, мин яздым, әкиятләр, шигырьләр яздым. Аннары 6-нчы класс килеп җиткәндер. Язмышлар хәл ителә торган 6-нчы класс. Әйе, аннары мин тегүче булырга уйладым. Белмим, менә ул момент качан килде ул, әмма дә ләкин минем хәзердән бар, минем саклап калган шигырьләр, әкиятләр. Бәлки 6-нчы класс килгәндер. Аңлашылды. Шыңгыз белән Адиләдә андый иҗатка тартылугым мен булмадымы? Бердә, кичкенәдән. Юк. Язуга да, шигырь язуга да, журналист булуга, тегүгә дә. Әдиләне мин укытып карадым, йөртеп карадым, үзем өйрәтеп карадым. Ул бармакларын төртеп бетерде ине белән. Юк, бу минеке түгел диде дә, мин аны берничә әйтмәдем. Без менә балаларны йөртә башлыйлармы, биюгәме, рәссамгәме, я башка бүтән җирдә йөреп чыктык. Бер нәрсә ошамады, булды, җитте. Тынычландыңыз. Әйе. Аңлашылды. Синең өчен бәхет нәрсәдә туплана? Бәхет. Якын кешеләрем булганда. Дөньяны матурлар өчен нәрсә эшләргә кирәк? Тагын бер әйтәм, ул гармония булырга тиеш. Эшең, үзең дөнья белән син канәгать булырга тиеш. Илһам килмәгәндә син нишлисең? Мин Илдән чыгып китәм дип әйтсәм дөрес түгел инде. Илдән чыгып китәм. Миндә зимагур каны бар. Мин яратам йөрергә.
Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында бүген модельер Ләйсән Хаҗиева. Ләйсән, сәхифә барышында син миндә зимагур каны бар дидең. Мин идән түгел, хәтта илдән чыгып китәм дидең. Бу нәрсәне аңлата инде. Мин синең Стамбулга булган мәхәббәтең турында беләм. Бу шуны аңлатам, Стамбулга качуың турында. Стамбул гына түгел, инде хәзер минем башка илләрдән барлыкка килде. Чөнки беләсең ничек, мин өйдән генә чыгып китсәм, мине табалар. Тизне койт, менә шуны эшләргә кирәк, менә булай эшләргә кирәк дип әйтәләр. Ә инде илдән чыгып китсәм, мине табып булмый. Мин шунда ял итәм рәхәтләнеп. Стамбул һәм инде минем тагын бер яраткан шәһәре бар, ул Прага. Чехия. Гадәттә син балаларың белән китәсең дип беләм. Әллә үзең генә дә чыгып киткәнсеңме? Юк, менә илһам килмәгәндә үзем генә чыгып китәм. Мине җибәрәләр, миңа ирем әле менә күптән генә түгел әйтте. Син бер инде бер җиргә барып кайт инде. Кәҗәләнә башладың әле син дип. Вакытың җиткәндер инде диде. Шул вакыт кайчаннан җитә башлый инде? Ул ничә айдан? 3-4 ай. 3-4 ай. Аңлашылды. Аннан соң әле илһам килмәгәндә, илһам эзләп син безнең Кремлебезгә, музейебезгә дә барып кайтасың икән. Ул да сиңа булышамы? Ул булыша, чөнки анда ниндидер аура бар. Борынгы киемнәрне, биналарны һәр вакыт башка төрле күрә. Яңаша ачылалар. Яңаша, әйе. Һәм инде илһам килмәгәндә иң беренче минем өчен ул дару, мин театрга барам. Мин бик нык театрал. Кайсы вакытны син дә әйтәсең, башка артистлар да гына әйтәләр. Чөнки мәсәлән, мин бүген йөрдем дә, билет алдым да кирип киттем. Миңа әйтәләр, нишләп әйтмәдең, нишләп ачулана башлыйлар. Мин аны менә ничектер ул менә үзенә килә. Мин менә бүген театрга барырга тиеш. Бу бик шәп бит бу. Бик әйбәт сыйфат бу театр ярату. Моны мин бик хөрмәт итәм. Ярар. Ә менә модельерга архитектураны тою мөһимме? Архитектура, әлбәттә. Чөнки һәрбер кием, архитектура, дизайн, интерьерлар барысы да бер юнәлештә, алар барысы да ничектер бергә булырга тиеш. Без бит менә беләсеңдер инде готика дигән әйбер бар. Архитектураның киеме барысына бер туры килә. Әйе. Шуның өчен бездә дә шулай булырга тиеш. Ләйсән, синең эшеңдә шикләүләр бармы? Юктыр. Чөнки мин һәр вакыт үземне эзлим. Мәсәлән, әйтик, әйе, без синең белән сөйләштек, мусульман киемнәр эшләдем. Хәзер инде мусульман милли, соңыннан милли. Һәм инде минем яңа юнәлеш бар, ул кичке күлмәкләр. Мин аны эшли башладым гына әле. Чөнки минем өчен мин тагын бер әйтәм, мин өйрәнәм һәр вакыт. Метод наколки дигән бар әйбер. Мин аны өйрәнгән идем, соңыннан оныттым. Хәзер инде тагын Яңартасың. Яңарта башладым менә метод наколки. Анда беләсеңме ничек дөрес дип әйтим, кружева белән рәсемнәр ясыйсың. Менә шундый әйбер эшли башладым. Мин аны әле күрсәтмим, чөнки әле яңа башладым. Әмма дә ләкин кешегә ошый күргән эшләр, менә кигән кешеләргә ошый. Менә рәсемнәр, чәчәкләр, орнаментлар кружева белән ясыйсың. Кызык, ярый, безгә дә күрергә насыйп булсын, үзебездә киеп карарга насыйп булсын, Алла бирсә. Ә кемнең фикеренә кулак саласың син? Ой, мин кәҗәмегез. Так. Димәк, син кирәк кеше дигәнне аңлата инде. Мин кирәк кеше. Миңа менә Ләйсән менә булай эшләргә кирәк икән дип әйтсәләр, мин аны бөтенләй кирешә эшли алам. Әйтеп булмый, менә хәзер искә төшми кемнең фикере. Әлбәттә, мин үз туганнарымны, иремне һәр вакыт тыңлыйм. Мин аңар һәр вакыт киләм, сөйлим. Ул мине карый да, Ләйсән, син бит аңлыйсың, мин сине аңламаска. Аңламагыңны дип әйтә дә, мин шуны белән тынычланам. Алмаз абый нинди һөнәр иясе? Эшмәкәр. Иҗат белән аның гомумән бер нинди бәйләнеше юк. Юк. Ярар, тапшыру башында без сине әле телевизион тапшырулар алып бара дип тә әйттек. Әйдә, шул һөнәрең турында да сөйләшик, шул юнәлешең турында да. Минем тормышым һәр вакыт ниндидер максатлар куя мин. Мәсәлән, әйтик, минем булды коллекциялар ясарга максат, соңыннан минем булды максат телевидениегә керергә. Менә
эшлисем килде. Мен анда хәзер инде 3 елдан артык бер тапшырма алып барам, милли стиль дигән. Миңа бик ошый. Һәм инде минем башка максатлар бар. Һәр берсендәген эшләп барам. Менә концерт куярдык. Концерт булды. Хәзер менә без башта сөйләшкән 5 ел алдым. Үземә югалып калдым, нишләргә кирәк? Нишлим микән дип. Ничек максатларың беттеме? Биткәндер ахыры. Әле бит 2 генә концерт куйдың син. Мин аны аңладым. Булды, эшләдем. Җитәр. Бүтән концерт кую Уйда юк әле. Уйда юк, әмма ләкин кем белә, мин аны иртәгә уянып тагын башка килсә, хәзергә юк. Чөнки мин аңладым, булды, аңладым, миңа кирәкми башка. Шунысы да бар. Ни өчен бу бик авыр процесс шулай? Бик авыр процесс, чөнки мин җырламыйм. Ул бит башка. Ләкин син җырчыларны киендерәсең, һәм алар синең күп. Алар күп, алар белмим нишләптер. Мин аны аңлата алмыйм. Монда оештыру эшләре. Син инде иҗат кешесе буларак, сиңа күрәсең менә шу оештыру эшләре бик авыр. Шулайдыр, мин иреме әйткән идем, алмазга әйтәм, алмаз булды бугай. Мин сине аңладым, мин аны күрдем диде ул миңа. Ләкин минем әле менә ансы башка төрле показ оештырырга уйлыйм. Показ Кичке күлмәкләр. Кичке күлмәкләрне оештырырга уйлыйм. Ансы башка төрле. Ансы ябык показ була. Ансы максатта бар. Ярар. Матурлык синең өчен нәрсә ул исең? Жан матурлыгы. Күздә ничектер менә булырга тиеш. Янып торырга тиеш күзләр. Нур булырга тиеш, әйме? Тагын эшеңә карата тагы да тирәнрәк казынсак, ул менә әйттең инде син һәр кешегә шәхсән якын килергә тырышам дидең. Ә менә төсләргә килгәндә, мәсәлән, менә берәр җырчы килә дә, я җырчы булмасын, берәр кеше килә дә сиңа заказчик, син аңа карап, ул менә бу кешегә шушы төсләргә генә туры килә. Менә син аңа тукыма эзлисең, таба алмыйсың, тагын эзләтәсең, чит илләрдән кайтартасың. Менә шулай кешегә карап, менә бу кешегә шушындый гына фасон килешә һәм шушындый гына төсләр килешә икән дигән фикер уянамы синең башыңда? Шунда ук. Чөнки менә минем кешеләр, миңа килгән кешеләр нишләп торалар, һәр вакыт әйтәләр. Ләйсә, менә син үзең нәрсә эшлисең, шулай эшлә. Нинди төс килешә, нинди силуэт килешә, барысында мин аларга рәхмәтле. Үз фикерләре белән киләләр миңа, менә шул җәйге күлмәк кирәк, нәрсә кирәк дип әйтәләр, башка бетте. Ирек куялар инде. Ирек куялар, Ә мин инде эшли башлыйм. Мәсәлән, элек менә мода мәктәбендә дип әйтик, цветотень дигән әйбер бар иде ул. Хәзер анда әйбер юк. Элек әйтәләр иде бит, менә блондинкаларга, мәсәлән, мин блондинка, яшел төс бөтенләй килешми. Мин менә күпме үземне беләм, шул менә яшел төскә килмәдем дә. Күптән генә түгел бер ханымга яшел төстән күлмәк кидем. Куеп кына карадым, миңа шундый килешә икән. Цветотень дигән әйбер юк хәзер. Шуның өчен һәр вакыт куеп карарга кирәк. Миңа менә бу төсләр килешми, мин аны һәр вакыт бер кашан да кимим дип әйтергә ярамый. Һәр вакыт куеп карарга кирәк. Инде куеп карарга менә бинада түгел, аны урамга чыгарга кирәк. Чөнки анда башка төрле ут юк, кояш. Син бит урамда күбрәк йөрисең, сине күбрәк урамда күрәләр. Шуның өчен урамга һәр вакыт. Мин дә тукымаларны алганда, хәзер инде кибетләрдә, ниләрдә беләләр, рулонны алам да тышка чыгам, урамга чыгам. Ә сәхнә киемнәренә килсәк, шулай ук кояш утында карарга кирәкме? Юк, анда софит. Анда софитлар, анда башка төрле. Чөнки һәр вакыт софитлар булырга тиеш. Сиңа уйларга кирәк. Инде сәхнә киеме турында сөйләшсәк, мәсәлән, иң беренче минем өчен сәхнә киемне теккәндә, иң ахыргы рәттәге кешеләр сине күрергә тиеш. Син менән инде нукта булып кына йөгереп йөрергә тиеш түгел, сине барысын күрергә кирәк. Шуның өчен һәр вакыт аңлат. Менә кичә генә түгел без бер җырчы белән очрашкан идек. Ул миңа әйтә, менә шундый кирәк. Һәм инде менә монда ниләр, перья. Җибәрәсем килә. Мин әйтәм, син уйлап кара, син микрофон алдың, менә битеңне япты. Ул әйтә, дөрес әйтәсең, Ләйсән. Аны сәхнә киеме ул башка төрле.
Аны башка төрле уйларга кирәк. Мына инде шулай ук өйрәтәләрме шушы син укыган уку йортларында? Әллә инде син моңа тәҗрибә белән килдеңме? Аны өйрәтмиләр уку йортларында, чөнки аның да эшләргә кирәк. Менә яңа проектлар сиңа нәрсә бирә дип әйттем. Менә шуны бирәләр, син карыйсың. Кем кайсы бер җырчы ничек ул йөгереп йөриме, статикадамы, аны уйларга кирәк. Кулларын ничек күтәрә, микрофонны ничек тота, барысын да уйларга кирәк. Аны бит мәктәптә өйрәнеп булмый, аны күрергә кирәк. Тәҗрибә белән килә. Аңлашылды. Бик кызыклы нюанслар күп инде сезнең эштә дә. Безгә менә гади кешегә билгеле булмаган. Ләйсән, син үзеңне кәҗәмегез мин кире дидең. Сабырсыз дисең, псих дисең. Үзеңнең менә шушындай бик уңай булмаган сыйфатларыңны белеп, йөгәнли алсаң, кеше үз-үзен җиңдем дип әйтә аламы? Әллә аларны җиңеп бетереп булмыймы, йөгәнләп булмыймы бу сыйфатларны? Юк, була, ул беләсең ничек дип әйтә, җиңеп бетереп түгел, ул әйтә. Воспитание дип атала. Тәрбия. Тәрбия дип атала. Мәсәлән, менә без синең сөйләшеп утырабыз, әмма дә ләкин бәлки син белмисең бит, минем анда урагандыр башта. Булырга мөмкин, синең булырга мөмкин дисең. Ә мин матур гына тыйнак кына утырып торам. Ул тәрбия дип атала. Демәк, тәрбиядән килә бөтен нәрсә. Бу нәрсә дигәнне аңлатайын. Демәк, шул кире сыйфатларыңны җиңеп булмый дигәнне аңлатамы? Җиңеп булмый. Син бит миңа әйтә алмый, мин сиңа әйтә алмыйм. Юк, мин аның турында уйламыйм. Менә син бит аны аңламыйсың. Мин бит аны матур гына әйтеп менә утырып торам. Артист син, кыскасы Ләйсән. Артист буласы килгән иде. Һәм син артист тормышта да. Ләйсән, бик зур рәхмәт бүген килгәнең өчен. Безгә бик кызыклы булды синең менә шулай җырлаган кебек сөйләп утыруыңны тыңлау бик рәхәт булды. Шундый нюанслар, детальләр турында белдек. Тамашачыларга да һичшиксез кызыклы булгандыр дип уйлыйбыз. Рәхмәтебезне әйтеп, саубуллашабыз. Рәхмәт сиңа. Исән сау бул, уңышлар, тагы да илһам килсен. Илһамны чит илдән дә алып кайт, үзебезнең табигатьтән дә тап, кешеләрдән дә тап. Гомумән илһамың беркайчан да сүнмәсен, саекмасын. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән дә саубуллашабыз. Исән сау булыгыз, бер-берегезне саклагыз. Киләсе очрашуларга кадәр.